сәлеметсез. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Контракт буенча хәрби хезмәткә кайчан китеп була? Дипломнары булгач, без аларны призыв урынына контракт буенча аларны армиягә җибәрәбез. Дөньядагы һәм илебездәге вазгыять икътисадта ничек чагылыш таба? Район башлыгының чираттагы туры эфирында мәдәният темасы. Не думайте, что вы не талантливы. Все, безусловно, люди талантливы. 2012 елдан 10 мең Татарстанлы хәрби хезмәткә контракт буенча киткән. Белгечләр бу санның елдан-ел арта баруын күзәтә. Мондый формада ватан каршында хәрби бурычны үтәү өчен яз яки көзне дә көтәргә кирәкми. Теманы Радифа Нугманова дәвам итә. Все прекрасно понимаем, что все упирается в деньги. Бер еллык мәҗбүри хезмәт өчен аена 2000 сум дәүләт түләвеме, әллә шул ук дәвергә тик 2 еллык альтернатив хезмәт өчен 25 сум һәм аннан да күбрәкме? Казаннан килгән белгечләрнең бу тәкъдиме әле генә зур тормышка аяк басырга җыенган егетләр өчен кызыктырырлык мөмкинлек әлбәттә. Шулай да азмы күпме тормыш тәҗрибәсе туплана башлаган әлмәтләрнең фикере икегә бүленде. Берәүләре вакытны бушка уздырмый акча эшләү яклы булса, икенчеләре әтиләре мисалындагы хәрби хезмәт яклы. Барасы килә, угылларда баргач, үземнең дә бар. Кайтасы килә инде. Хотя анда барып, нитеп, кешеләр күреп, булай үзен армияне белергә контракт белән китәс килми вообще. Рәхәт тә түгел, тагынында ятырганнар инде. Лучше бер елны служить та, кайтып китәргә өйгә. Менә Бөгелмә төзелеш көллияты студенты Егор Васянин контракт буенча хезмәтне сайларга җыена. Тик егет кайсы юнәлеш буенча китәсен әлегә хәл итмәгән. Это хорошая доступность. Контракт буенча хезмәт итү яклы, яхшы хезмәт хакы дип саныйм. Гражданкада контракт хезмәтендә булган шартлар юк. Контракт белгеле бер вакытка имзаланган, кайтасыз һәм мисал өчен машина сатып аласың. Уже выходишь, машину покупаешься. Ватан каршындагы хәрби бурычны үтәү 2008 елдан бирле 1 елга калдырылды. Аңа кадәр үк инде илебездәге контракт буенча хезмәт итү тәҗрибәсе гамәлгә кертелгән иде. Аны башкача альтернатив хезмәт дип тә атыйлар. Мондый формада илебезгә хезмәт итү елдан-ел популярлаша бара ди белгечләр. Моның өчен ким дигәндә урта һөнәри белемле булырга кирәк. Эшне башладык кына, быел хәзер 100дән артык безнең заявление бар. Әмма хәзер без көтәбез аларның дипломнарын. Дипломнары булгач, без аларны призыв урынына контракт буенча аларны армиягә җибәрәбез. Контракт имзалаган егет кызлар, нигәҗәп альтернатив хезмәтне сайлаучы хатын кызлар да бар, 1 ел урынына 2 ел хезмәт итәчәк. Кайсы юнәлеш сайлавына карап, хезмәт хакы да төрлечә булырга мөмкин. Ә инде хәрби һөнәр юнәлешен сайлап 5 ел хезмәт итүчеләргә фатир алырга субсидия дә каралган. 5-6 елдан хезмәт итүдән соң аларга акча бирелә, квартира сатып алырга. Һәм безнең контрактниклар казармада яшәми, алар снимательләр квартиралар шәһәрдә или алалар служебное жилье. Снимать итсәләр квартираларны шәһәрдә, аларга хөкүмәт аларның акчаларын компенсировать итә. Һәм отпусклар бар. Кемгә ничек хезмәт итәсен егетләр үзләре хәл итәчәк, өстәмә мәгълүматны хәрби комиссариаттан алырга була. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия Мәгариф һәм фән министрлыгы балалар һәм ата-аналар өчен психологик ярдәм күрсәтү буенча тәүлек буе эшләүче кайнар линия оештырды. Балалар өчен ышаныч телефоны 8-800-2122. Студентлар үзләрен борчыган мәсьәләләр буенча 8-800-222-55-71 номеры буенча кайнар линияга шалтырата алалар. Ярдәм өлкәннәргә дә каралган. Аның өчен 8-800-631-14 телефоны буенча шалтыратып булачак. Ярдәм күрсәтү бушлай. Татарстан министрлар кабинеты карары белән республикада кайбер масса күләм чаралар үткәрергә рөхсәт ителде. Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе матбугат хезмәтендә Татар информ агентлыгына шуларны санап үттеләр. Татарстан Республикасында ял, күңел ачу, физкультура, спорт, күргәзмә, агарту, реклама чаралары үткәрергә рөхсәт ителә, дип искәрттеләр ведомствоның матбугат хезмәтендә. Ачык мәйданчыкларда үткәрелә торган чараларда катнашучылар саны бер үк вакытта 200 кешедән артып китмәскә. Ябык бинада аның мәйданнан чыгып бер кешегә 4 квадрат метр туры килергә, әмма бер бинада кешеләр саны 100дән артык булмаска тиеш. Татарстанда театр, кинотеатр, цирк, концерт залларына тамаша залын 70%ка тутыру шарты белән эшләргә, рәсми физкультура һәм спорт, мәдәни чаралар 50%, әмма 500 кешедән дә артык түгел үткәрелергә рөхсәт ителә. Барлык хезмәткәрләрдә прививка ясаткан һәм чара үткәрергә 30 көн кала Татарстан Республикасы министрлар кабинетының санитар-эпидемиология комиссиясе белән үз вакытында килештергән очракта мондый чараларны 70%ка тулган залда уздырырга ярый. 2022 елның 28 февральнән гражданнар катнашында калган барлык масса күләм чаралар тыела, дип искәрттеләр Роспотребнадзорда.
Дөньядагы һәм илебездәге вазгыять икътисадта ничек чагылыш таба? Эшлекле хәбәрләрнең чираттагы чыгарылышында бу сорауга да җавап табачаксыз. Аның белән Алсу Нуриева таныштыра. Россия Федерациясы хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы ана капиталының мәгариф юнәлешен гадиләштерергә һәм килешү белән эшләүче гаиләләрне кооперативлар белән якларга тәкъдим итә. Бу хакта министрлыкның матбугат хезмәтенә сылтама белән РИА Новости агентлыгы яза. Россия Федерациясы хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы тарафыннан ана капиталы акчасын баланы укыту максатларында куллануны гадиләштерә торган һәм аны торак шартларын яхшыртуга юнәлдергәндә гражданнарның хокукларын яклау буенча өстәмә механизмнарны күздә тоткан закон проекты әзерләнгән. Аның нигезендә хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы пенсия фондына мөрәҗәгать итмичә генә ана капиталы акчасын баланы уку чыгымнарын каплауга тотарга тәкъдим итә. Закон проекты кабул ителгән очракта белем бирү оешмасы тиешле килешү төзеп, Россия пенсия фондына мәгълүматларны мөстәкыйль рәвештә тапшыра алачак. Бу исә ата-аналарга акчаны онлайн режимында күчерү мөмкинлеген бирәчәк. Әлеге вакытка Татарстанда 485 мең квадрат метр торак төзелгән. Бу агымдагы 2022 елга планның 18% диярлек тәшкил итә. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган киңәшмәдә республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Марат Айзатуллин сөйләде. Төзүчеләр элеккечә планнан алда эшли, агымдагы датага күрсәткечләр узган ел дәрәҗәсенә карата 108% тәшкил итә. Планның социаль ипотека төзелеше буенча күбрәк үтәлүе теркәлә. Агымдагы датага ул 47%-ка диярлек үтелгән. 70 мең квадрат метр тапшырылган. Шул ук вакытта файдалануга тапшырылган торакның гомуми күләменең яртысыннан артыгы шәхси йортларга туры килә. 12454 йортның 2260-ы тапшырылган, ягъни планның 18,1% дигән сүз. Барлыгы 2022 елга торак төзелеше программасы буенча Татарстанда 2 миллион 755 мең квадрат метр төзү планлаштырыла. 1 марттан Россиядә ил буйлап сәфәр кылу өчен туристик кэшбэк программасы вакытыннан алда төгәлләнде. Исегезгә төшерәбез, программаның бу этабы 18 гыйнварда башланган иде. Аның шартлары буенча туристлар сәфәргә 30 апрельгә кадәр кузгала. Елга буйлап сәяхәткә навигация башланганнан алып 1 июньгә кадәр юл тота ала иде. Ростуризмда аңлатуларынча, ул программаның 5 этабына бүленгән акчалар бетү сәбәпле тәмамлана. Программаның арадаш нәтиҗәләре турында искә алсак, аны агымдагы этабына планлаштырылган сумма туристларга инде тулысынча күчерелгән диярлек. Аннан 700 меңгә якын кеше файдаланган. Алар кэшбэк кулланып сәфәр кылуга 12 миллиард сум акча сарыф иткән һәм алдан билгеләнгән шартлар нигезендә кешеләрнең карталарына 2,5 миллиард сумнан артык акча кире кайткан дип аңлатты Ростуризм башлыгы Зарина Дегузова. Эшләүче пенсионерларны 2022 елда үзгәрешләр көтәчәк. Яңалыклар Россия пенсия фондына кертемнәрне түләү өчен базаның чик күләмен арттыруга, социаль һәм дәүләт пенсияләрен индексацияләү һәм минималь хезмәт хакының яңа күләмен индексацияләүгә кагыла дип сөйләде Prime агентлыгына Россия халыклар дуслыгы университетының икътисад факультеты доценты Андрей Гиринский. Бер яңалык минималь хезмәт хакын 13890 сум күләмендә урнаштыру белән бәйле. Әгәр ул минималь хезмәт хакына җитмәсә, ул автомат рәвештә артачак. Инфляция буенча индексация барлык кешеләргә дә кагылмаса да, хезмәткәрләрнең хезмәт хакы аерым норматив актлар нигезендә арта торган дәүләт һәм муниципаль оешмалар хезмәткәрләре өчен искәрмә булырга мөмкин. Моннан тыш агымдагы елда эшләүче пенсионерлар салым тотып калынган акчаны тизрәк ала һәм больничный битләрен тизрәк рәсмиләштерә алачак дип өстәде эксперт. Татарстанда соңгы 5 елда терлекчелек объектларын төзүгә 91 миллиард сум акча кертелгән. Бу хакта Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хәбәр итә. 5 ел эчендә сөт терлекчелегендә 59 мең яңа терлек урыны файдалануга тапшырылган. 117 мең баш сыерга 1178 сыер абзарына капиталь ремонт ясалган һәм модернизация ясалган. 6,2 миллиард сумлык 563 сенаж траншеялары төзелгән. Узган елда гына да 14,6 мең башка исәпләнгән 20 яңа сөт фермасы һәм комплекс файдалануга тапшырылган. Бу елына өстәмә 40 мең тонна сөт алырга мөмкинлек биргән. 2021 елда барлык категория хуҗалыкларда сөт җитештерү 1 миллион 958 мең тонна тәшкил иткән. Әлмәттә Созвездие йолдызлык эстрада фестиваленең 22-нче Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең зона этабы тәмамланды. Анда республиканың 6 районыннан 5 яшьтән 21 яшькә кадәрге 1200 башкаручы катнашты. Жюри 3 көн эчендә 269 номер карады. Финалистлар хәзер суперфиналга күчте. Район башлыгының чираттагы традицион туры эфиры да мәдәният белән бәйле булды. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые наши жители района, гости, друзья. Рад вас всех приветствовать
Район башлыгы үз аккаунтында уздырган эфирда традицион рәвештә беренче темаларның берсе таҗлы вирус хакында мәгълүмат иде. Тимур Нагуманов тагын бер кат вируска каршы көрәшнең нәтиҗәле ысулы вакцинация булуын искәртте. Бүгенге көндә районда вакцинацияләнергә тиешле 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләрнең гомуми саны 135 меңгә җиткән. Шулай ук район башлыгы күпләрнең хәзер ревакцинация ясату вакыты җиткәнен искәртте. Если прошло 6 месяцев, если вы в последнее время... Әгәр 6 ай үтсә һәм соңгы вакытта сез авырмагансыз икән, кабат прививка ясарга кирәк. Бу сезне җитди өзлегүләрдән, авырулардан саклаячак. Әгәр сездә төп каршы килүләр юк икән, моңа якын арада эшләргә киңәш итәм. В ближайшее время, если опять-таки у вас нет каких-то базовых противопоказаний. Соңгы көннәрдә Instagram социаль челтәр эшендә өзеклекләр булу сәбәпле эфирның икенче өлешендә кунак заманча бию студиясының сәнгать җитәкчесе Максим Апраксин шәхсән үзе кушылды. Ул Созвездие йолдызлык фестиваленең зона этабы турында сөйләде. Анда катнашучылар үзләрен коллектив белән дә, соло башкаруда да күрсәтә алдылар. Моның өчен аларга төрле номинацияләр ачык иде. Ул шулай ук баланың нәрсәгә сәләтле булуын һәм аңа кайсы өлкәдә ярдәм итәргә кирәклеген вакытында аңлау мөһим дип билгеләп үтте. Я считаю, что все дети талантливы, неважно. Самое главное, чтобы правильно родитель смог выявить это направление и отдать в нужное русло. Не думайте, что вы не талантливы. Все, безусловно, люди талантливы. Самое главное найти свой талант в чем-то. Шулай ук ул барлык теләүчеләрне театр көнен 28 мартта Әлмәт театр берлеге белән берлектә драма театрында билгеләп үтәргә чакырды. Алсу Нуриева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда май чабу атнасы башланды. Халык куймак пешерә. Ул үзенчәлеккә ия булган мәдәниятләрнең һәм йолаларның катнашуын күрсәтә. Калабыз оешмалары коллективлары ГТО нормаларын тапшыра. Бар һөнәрдә белергә кирәк, атып карарга кирәк, бу дөньяда бөтен әйберне татып карарга кирәк. Студентлар исә волейбол уйный. Мне очень нравится заниматься волейболом. Из-за этого очень для меня это важно. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Май чабу масленица кызыклы, көтеп алынган күңелле һәм иң тәмле бәйрәмнәрнең берсе. Традиция буенча бәйрәмне 7 көн билгеләп үтәләр. Әлеге бәйрәм уңаеннан Дари Добро игелек бүләге дип исемләнгән сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга ярдәм фонды бәйрәм программасы әзерләде. Программаның беренче өлешендә балалар бу мөһим атнаның бәйрәм итү тарихы белән таныштылар. Гореф-гадәтләре һәм йолалары турында белделәр. Май чабу атнасының көннәр исемнәре белән таныштылар. А вторник заигрыш. Начинается игрище ипотеки. Возводятся снежные городки. Среда. Среда у нас лакомка или сладкоежка. В этот день лакомятся горячими блинами, конечно, ребята, блинами. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, бу чараның тагын мөһим максаты бар иде. Самое главное, хотим показать, что Иң мөһиме, Әлмәттә яшәүче һәм фондка кергән әлеге үзенчәлекле балаларыбызның барлык балалар сыман шундый ук матур булуын күрсәтергә телибез. Алар калган балалар кебек үк түгел. Биредә алар барысы бергә бер мәйданчыкта, барысы да бер-берсе турында кайгырталар. Һәм бу бик сөендерә. Все заботятся друг о друге, и это очень радует. Шулай ук биредә балалар бергә табышмаклар чиштеләр, конкурсларда катнаштылар, җитезлектә көч сынаштылар, җырладылар һәм биеделәр. Масленица асылда Россия тарихының байлылыгын һәм тулылыгын, шул исәптән аның катлаулы рухи юлын үз эченә ала. Ул үзенчәлеккә ия булган мәдәниятләрнең һәм йолаларның катнашуын күрсәтә. Традицион кыш белән хушлашу бәйрәме барсын да шатландырып, Масленицаның традицион сые коймаклар авыз итү белән тамамланды. Весна как раз пришла, у всех витаминоз, и дает такой толчок для солнечного настроения. Тут очень атмосферно, просто очень весело, очень вкусные блины, пекли сами девушки, очень вкусно, конечно, и все очень классно тут. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Готов к труду и обороне. Әлеге спорт чыныгмалары хәрәкәте оешуга быел 90 ел тула. 1931 елдан башлап 1991 елга кадәр гамәлдә булган нормалар тапшыру безнең гасырда кабат яңартылды. Советлар Союзы чорыннан башланган күркәм гадәт нормативларны үтәүчеләргә махсус билгеләр, хәтта спорт яклы хезмәткәрләрне премия белән бүләкләү традициясе дә дәвам итә. Калабыз оешмалары чиратлашып коллективлары белән ГТО нормаларын тапшырып тора. Чираттагысын Алса Амирова күзәтте.
ГТО нормаларына кертелгән физик күнегүләр җыелмасы һәр кешегә билгеле. 2014 елдан гражданнарның сәламәтлеген арттыру, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатыннан яңартылган күнегүләр җыелмасын алтын, көмеш, бронза билгеләренә тапшырып була. Әлмәтләр аны 4нче мәктәп базасында башкара. Районның бөтен мәктәп укучылары, оешмалары нәкъ биредә урнашкан тест үзәгендә үзләренең мөмкинлекләрен сыныйлар. Именно в 4-й школе у нас очень хорошая возможность. 4нче мәктәптә безнең ГТО үткәрү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бездә бассейн, тир эшле һәм ГТО нормативларын без бу спорт залыннан чыкмыйча гына кабул итә алабыз. Кар эргәч ГТОны без Ална стадионда кабул итәбез. 16нчы мәктәп һәм 25нче мәктәп базаларында урам мәйданчыкларында эшли. 25-й школа. ГТО тапшырганда һәр баскычның 9-10 нормативы бар. Алтын билге алу өчен 10 нормативтан 7-се алтын билге тапшырырга кирәк. Шуларның 4-се мәҗбүри. Буйра һәм якын дистанциягә йөгерү, идәннән өтелү яки тартылу, яисә гер күтәрү, сыгылмалыкны билгели торган күнегү. Кайберләре, мәсәлән, ераклыкка сикерү, идәннән өтелү, гадәти күнегүләр булса, тирдә ату буенча практик күнекмәләр бөтен кешедә дә юк. ГТО нормативларын тагын бер төрө электрон алматыгыннан 10 метр дистанцияга атып карау. Альбина Кадырова ГТО нормативларын тапшырганда үз гомерендә беренче мәртәбә кулына корал тотып карады. Зирәк кенә каушадым. Зирәк кенә җайсызрак булды. Нуха 2 тапкыр язып караганнан соң, атып караганнан соң булдырдым. Бик нык дулкынландыра. Бар һөнәрдә белергә кирәк, атып карарга кирәк, бу дөньяда бөтен берендә татып карарга кирәк. Алсу Амирова, Марат Хәлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда Рушат Исламов истәлегенә волейбол буенча турнир үтте. Әлеге чарада барысы 16 команда катнашып, ярышлар 4 спорт мәйданында барды. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Рушат армияда хезмәт итә башлау белән үзен яхшы яктан таныта. Ату ярышы буенча ул беренче урынны ала. Кеше китә, тирән булып, изе кала, эше кала. Рушат Исламов туган төбәгендә иң якты эзләрне калдырып китә. Район тормышында барлык спорт чараларында актив катнашып, һәр вакыт алдынгылар рәтендә була ул. Ул минем 9 төрле спорт ярышында катнашады. Спартакиада вакытында районда урыннар алды ул, личный урын, шәхси урыннар, таяк тартудан 3нче урын алды ул. Волейболны, әлкәй волейболын бик нык күтәрде ул, чөнки бик яратадыр волейбол. Ул район ярышларында, республика ярышларында да волейболда йөридер. Бүгенге чарада Рушатның якыннары, дуслары, әти-әнисе дә катнашты. Әнисе Диләрә ханым Әлкәй гомуми белем бирү мәктәбенең информатика укытучысы, әтисе муниципаль районның авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы. Кайсы әйтәйне, как туган апайыбыз кебеге, кайсы әйтәгел улыбыз кебеге дип без бергә шулай уйнап йөрдек. Бөтен җирдә дә, алар республикада да волейболда 4нче урынга менеп җиткәннәр 26нчы урыннан инде бергә шулай уешып. Рәхмәт менә администрация, Марсел Фаришка, спорт комитетка, Рафис Фатишка бу безнең инициативаны хуплап алган өчен. Киләчәктә планнар елда шулай 20 февраль тирәсендә шулай үткәрергә. Бу беренче тапкыр әле. Рушат районның иң актив егетләренең берсе иде. Бер эштән дә курыкмады, бар кешегә ярдәмле булды. Онытырга хакыбыз юк дип ассызыклады муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин. Аны искә алабыз, аңа бик зур рәхмәт, әтиләренә рәхмәт, урыны җмакта булсын. Аңа инде шушы дуга булып барсын. Без аны онытырга тиеш түгел. Анда егетләребезне ул шундай үрнәк булып тора бөтен яшьләребезгә. Шундай егетләребез күбрәк булсын районыбызда. Аңа күрә бик зур рәхмәт. Районда волейболчыларның күпләре һәлак булды. Кемнәрдер өлкән булып, кемнәрдер шушындай менә фаҗигале ни белән һәм елдан ел туганнары үткәрәләр инде. Безнең андый турнирлар 6-7 ләп районда инде. Киләчәктә мондый чараны традицияга әйләндерү күздә тотыла. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген студентлар спартакиадасы кысаларында Әлмәттә дә волейбол ярышлары башланды. Политехник техникумда җыелган әлеге спорт түрен яратучы егетләр белән без дә сөйләшеп кайттык. Гадәттәгечә студентлар спартакиадасы кысаларында узучы ярышлар уку елы башында ук башлана. Сентябрьдән майга кадәр егетләр һәм кызлар иң спортчан уку йорты исеме өчен 8 төрле ярышта көч сынаша. Впереди у нас остаются баскетбол.
Алга таба баскетбол, yüzүү, 1 май эстафетасы һәм җиңел атлетика булачак. Стөл теннисы, мини-футбол шоңгыда узыш инде үтте, ә бүген волейбол. Турнир таблицасында урта һәм югары уку йортлары нәтиҗәләре аерым исәпләнә. Кызлар һәм егетләр аерым зачетта. Ярышлар уздыруда уку йортлары безгә мәйданчык бирә. Моның өчен без аларга рәхмәтле. Үзебез җаваплылык ала һәм үткәрә торган биналар да бар. Мәсәлән, футбол буенча спорт мәктәбе. Анда без мини-футбол уздырабыз. Өстәл теннисы мәктәбендә өстәл теннисы буенча ярышлар уздырдык. Волейбол буенча ярышлар үткәрүдә безне политехник техникум кабул итте һәм без ярышларны монда уздырабыз. Күп студентлар спорт белән профессиональ шөгыльләнә һәм шәһәребез, республикабызда аны яклап та төрле ярышларда катнаша. Ә районыбызның студентлар спартакиадасында аларны үз уку йортын тәкъдим итү максаты берләштерә. Очень ответственно, потому что... Бик җаваплы, чөнки уку йорты һәр вакыт югары күрсәткечләр генә сорый. Для нас очень важно защитить честь нашего техникума, ну так как мы здесь... Безнең өчен техникумда аны яклау мөһим. Үзебезнең уку йорты бит. Миңа волейбол белән шөгыльләнү ошый, минем өчен бу мөһим. Мне очень нравится заниматься волейболом. Из-за этого очень для меня это важно. Спартакиада 1 тапкыр катнашучы студентларда киләчәккә өметләр баглый. Играем первый раз. Игра понравилась, интересно. 1 тапкыр уйныйм, ошады, кызык, көндәшлек бар. Нидер әз генә җитмәде җиңүгә. Башка уеннар башкача булыр дип ышанабыз. Кызык уен, оештыручыларга рәхмәт. Яшьләрнең спорт тормышын үстерәләр. Такой, то есть развиваете спортивную жизнь молодежи. Бүген колледж һәм техникум студентлары арасында волейбол буенча ярышлар башланса, иртәгә инде югары уку йортлары студентлары да волейбол уйнаячак. Әйләнеш системасы буенча узган волейбол ярышларында политехник техникум командасы җиңүче булды. 2нче урында һөнәри көллият командасы, мактаулы 3нче урында медицина көллияте. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.